Тизден яңа ел җитә. Шул уңайдан балалар өчен әйтик Буа районының Әхмәт авылы мәдәният йортында да яңа ел пряникләре ясау һәм чыршы бизәү буенча мастер-класслар оештырыла башлады. Аларның берсендә хәбәрчебез дә катнашты. Бүген сезнең белән иңгирле баллык пряниклар, яңа ел пряниклар эшләячәкбез. Яңа ел пряникләре ясау өчен өстәлдә барысы да әзер. Фантазияңны эшкә җигеп, төрле фигуралар кисәсе бар. Балалар үзләре дә эшне ничек башларга икәнлеген белә. Чөнки мондый мастер-класс мәдәният йортында беренче генә үткәрелми. Көзге каникуллар вакытында укучылар биредә еш кунак булганнар. Безне Гөлназ апа баштан ук беренче көнне үк яшьтә. Без анда төрле көнне төрле әйбер эшләдек. Беренче көнне пицца пешердек, капкейк бар. Икенче көнне ул безгә күңелле статуар оештырды. Без бергәләп уеннар уйнадык. Компьютерларда кырыга күчте, телефоннарда кырыга күчте безнең. Bir нәрсә кирәкмәде, яни кашан Гөлназ апа килә, кашан безгә нәрсә үткәрә. Аннан кайткач инде бик каты күп мәгълүмат кайтадыр инде безгә. Әзер пряник фигуралары мичтә кызарган арада балалар яңа ел чыршысын бизәп куйдылар. Мәдәният йорты мөдире Гөлназ Әмирханова сүзләренчә, егет-кызлар һәр чарага бик теләп йөриләр, алар монда еш үткәрелә. Балалар да аларның әти-әнкәләре дә безгә даими булышып торалар. Рәхмәт аларга, бер әйткән эштән дә баш тартмыйлар. Теләгән әйткән эшләребезне алып үтәп баралар. Балаларын да шушылай менә шундый мастер-классларга җыеп, мәктәптән сырап менә шулай безнең клубка заталар инде алар. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә аларга да. Авыл мәдәният йорты балалар белән генә түгел, өлкәннәр белән дә төрле юнәлешләрдә актив эш алып бара. Шул исәптән социаль челтәрләрдә дә. Туган якларын искә алып сагынучылар шушы Instagram, социаль челтәрләр аркылы авылның эшчәнлеге, мәдәният йортының эшчәнлеге турында һәр вакытта да алар танышып баралар. Һәм инде без күрәбез, аның эшчәнлеге белән алар һәр вакытта да канәгать. Кар бөртеге чыршы формасында булган яңа ел пряникләрен балалар төрлечә бизәделәр. Эш барышында бәйрәм алды атмосферасына чумдылар. Алсу Сәмигуллина, Сирин Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.